Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi tapşıların qoruysiz yanılıqlar çıkarılışı bilen studiyada min Rimma Avzalova jelligimizde bolgan waqigalar turunda qısqaça. Bıyıl Buyuk Vatan Soğuşunda jеңүүгө 75 yıl tulaşuunu esте tutып, el başlığı Vladimir Putin Rossiyada xatir hem don yılın ötkөрүү turundагы ukazga kol koydu. Respublika prezidenti Rüstem Minnaxanov 2020 yılını Tatarstanda Tassar tüzülünün 100 yıllığı yılı dep e'lon etdi. 2020 yıl tarihi isteliklerini yoңartуу, tarihi waqigalarını barlao yılı bulacak. Birdem Rossiya partiyasının Tatarstan bölügi mühim waqigalarga başlangan şaralarını birinçilerden bulup başladı. Partiyanın tübek bölügi Buyuk Vatan Soğuşu veteranları bilen uçraşular uyuştura. Melletomak olanda yaşayışı soğuş hem hizmet veteranı Mingni Muhammed Xaliullin yaڭa yıl kutlaulарын birinçilerden bulup kabul etti. Bu günü veteran yanına Birdem Rossiya Siyasi Partiyasının Müslim Jirli bölügi жетекçisi Söviye Habirova жетекçiligindägi delegatsiya kildi. Partiyanın 3. başlangıç uyuşması sekretari, Rayon Başkarma Komitetinin Sosyal Medeni Meseleler boyunca orunbasarı Marina Badretdinova, Rayon Yaşlar bilen işleu hem sport bölügi жетекçisi Ilşat Yapparov, partiyanın Yaş Gvardiya harekati жетекçisi Oysulu Madyarova, hem liseyinin aldığınғы оқушылары Mingni Muhammed Ağa Xaliullin bilen büyük көңілле очрашу өткәрделәр. Bu aksiyani o'tkazishning maqsadi birinchisi mana so'g'ish veteranlari bugungi kunda esen so'g'ish veteranlarin esga oluv. Ikkinchisi mana shu so'g'ish veteranlari ko'rganlarini bolalarga жеткирүү. Bu endi bir tarbiyaviy moment bo'lib tura bolalar uchun. Bizning rayonda, Müslim rayonida 7 veteran qoldi. Biz bugun shuning birsine Melletomak ovuluna keldik. Şunday mümkünlük bulgan için men bek şad, çünkü meni qiziqsindira turgan so'rovlarga men javob ola alam. Qonaqlar veteran bilen жылы әңгәмә кырдылар. Аннан соғышта һәм соғышта соңгы чорда күргәннәре хакында сораштылар. Очрашу ахырында күчтән эшләр тапшырдылар. Миңне Мөхәммәд ага елларның тыныч булуын, күкләребезнең аяз булуын теләп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Alı Şakmaq avылынан Рамил Шафигуллин һәм Татшуран авылынан Гүзәл Идиятуллина яңа елның беренче көннәрендә законлы никахларын теркәделәр. Районда язылышучы беренче пар өчен бүген аеруча истәлекле булды. Яңа туган гаиләгә Тастыр төзелүгә 100 ел истәлек билгесе тапшырылды. Беренче һәм 100нче парларны, быел теркәлгән беренче һәм 100нче балаларны шушы чара хөрмәтеннән бүләкләү, тәбрикләү планлаштырыла. Менә 3 гыйнвар көнне biz indi birinci parımızın tantanalı rəvişdə təbriklәп, Tassır төзелүгә 100 yıl дип алган мактау билгесе тапшырдык. 2020 елда беренче һәм 100нче булып теркәлгән балаларга һәм 100нче парга да истәлекле бүләк тапшыру планлаштырыла, ди Язиля Магалимова. Яңа елны озакка сузылган яллар белән башлау традицияга әйләнде. Балалар гына түгел, өлкәннәр өчен дә каникуллар булды. Ялларга күңел ачу чаралары да күпләп тәкъдим ителә. Казан шәһәре парклар һәм скверлар дирекциясе шәһәрдә әкиятләр проектын тормышка ашырды. Проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннәханов ярдәме белән эшләнде. Яңа елның беренче көнендә урам артистлары Мөслимгә дә килде. Теманы Мөнира Арсланова дәвам итә. 1 гыйнвар көнне урам артистлары Казан театр училищесы студентлары безнең Мөслимгә дә килде. Мөслим йөрәге скверына җыелган тамашачыларга Кор бабайлар постановкасы тәкъдим ителде. Студентлар урамда чыгыш ясау сәнгатенә, клоунадага, пантомимага һәм пластикага Высокие братья Мәскәү театры артистлары һәм режиссерларыннан өйрәнгән. Кор бабайлар яңа ел спектакле самими һәм ачык күңелле кешеләр белән бергә тудырылган күренеш. Мөслим тамашачысы Кор бабайларны җылы каршы алды. Аларның һәр хәрәкәтен кызыксынып күзәтте. Тамаша карарга күпләр балалары белән килгән иде, әмма күренеш өлкәннәр өчен дә кызыклы булды. Шуңа күрә алар гади тамашачы гына булып калмады, уенга бик теләп кушылды. Элеккеге әкиятләрдән килгән Кор бабайлар да хәзер заманнан калышмый. Соңыннан алар тамашачылар белән фотога төште. Мөнира Арсланова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Православие динин тутучы райондашларыбыз өчен ел башы икеләтә бәйрәм. Шушы көннәрдә генә православие динендәгеләр Раштуаны бәйрәм итте. Җирлегебездә яшәүче милләт вәкилләре дини йолаларны һәм бәйрәмнәрне рухи күтәренкелек белән билгеләп уза. Рус Шуганда узган бәйрәмдә Әлфинур Ногманова да катнашты. Быел 300 еллык юбилейын билгеләп үтәргә әзерләнүче Рус Шуган авылы халкы 2020 елны изге бәйрәм белән башлап җибәрде. Авыл мәдәният йортына олысы да, кешесе дә күп җыелган иде.
Рус православие ширкәүенең Рус-Шуган авылындагы Изге Николай ширкәүе иерие Никита Атакай православие дине тарафдарларын Раштуа белән тәбрикләп, изге теләкләрен ирештерде. Вчера пришло поздравление от Святейшего Патриарха Московского всей Руси Кирилла. Пришло поздравление и от митрополита Кирилла Казанского, Татарстанского, и пришло, конечно, поздравление от нашего архиепископа Мефодия. Вот, ну, всех шуганцев, всех жителей района, всех православных поздравляют, конечно же, с Рождеством. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова, Татарстан халыклары ассамблеясының җирле вәкиллеге җитәкчесе Рушат Султанов һәм Рус-Шуган авылы җирлеге башлыгы Альбина Басорина да бәйрәм уңаеннан котлауларын җиткерде. Дини бәйрәмнәрнең, йолаларның яңаруына өлкән буыннан да ныграк сөенүче бар микән? 70 яшын тутырган Лидия Каткова да хатирәләрен яңартты. Мы готовились к этому Рождеству. Собирались в одном доме, разучивали молитву, песню вот к этому Рождеству, собирались. Потом утром также вот ходили. Тогда, конечно, таких гостинцев не было, как сейчас, но были этому рады, ходили. И вот теперь уже из года в год было одно время, что это прекращалось, нами в школе запрещалось тогда. Мы уже где ночью в потемку, где как ходили. Но постепенно вот это уже снова возобновилось, и снова вот это радует, что наши дети, сейчас внуки уже, что это уже почувствовали, и видно их радость. Праздник замечательный, все очень любят, дети ходят, собирают подарки как бы. Народа очень много бывает. Праздник в клубе устраивают замечательный, всегда весело. Рус-Шуган авылында Раштуаны 2009 елдан бирле зурлап үткәрәләр. Беренче елларда ширкәүдә уздырганнар, соңгы 10 елда зурлап авыл клубында үткәрәләр. Традиционно, как на Новом году, каждому ребенку раздаются кульки, а на эти кульки деньги дают спонсоры. На спонсорскую помощь покупаем эти кульки. Вот в прошлом году 170 кульков закупали, и столько было детей. В общем, очень весело, хорошо, отмечаем вместе, готовится школа, клуб, церковь. Раштуа бәйрәмендә җыр-бию, уен-көлке тынып тормады. Авыл үзешчәннәре, Шуган йолдызчыклары бию ансамбле кызлары һәм нәни артистларның чыгышы чараны тагын да бизәде. Балалар шыршы тирәли әйлән-бәйлән уйнады, Кыш бабай күчтәнәчләре белән сыйланды. Балалар өчен махсус Раштуа күчтәнәчләре дә әзерләнгән иде. Изге бәйрәм күңелләргә яктылык һәм сафлык иңдерде. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Түбән Табан сәламәтлекләре шикләнгән балалар интернат мәктәбе өчен яңа ел һәр вакыт күп кунаклар һәм күчтәнәчләр белән килә. Быел да интернат мәктәптә бәйрәм зурлап үткәрелде. Интернат мәктәптә узган яңа ел бәйрәменә Мөслимнән генә түгел, Әлмәт шәһәреннән дә кунаклар килгән иде. Алар үзләре белән бик күп күчтәнәчләр алып килгәннәр. Бәйрәм чарасы клоуннар һәм төрле аниматорлар чыгышы белән үрелеп барды. Алар да Әлмәт кунакларының бүләге. Кыш бабай һәм Кар кызы да балаларны бәйрәм белән тәбрикләп бүләкләр таратты. Бәйрәм кунаклары котлаулар да кабул итте. Яңа ел ул иң көтеп алынган, иң әкиятле, иң сихри, иң могҗизалы балачак бәйрәмнәрнең берсе. Һәм без инде нинди генә яшьтә булуыбызга карамасак та, нинди профессиядә булуыбызга карамасак та, без һәрберебез дә шушы елны, яңа елны һәрберебез дә күңелебездә ниндидер матур өметләр баглап, киләчәккә матур максатлар куеп каршы алабыз. Район мәгариф федерация җитәкчесе Рафаэль Демидов һәм мәктәп директоры Илдар Хабибуллин котлау сүзләрен җиткерделәр. Укуда һәм мәктәп тормышында актив катнашкан укучыларга һәм әти-әниләргә мәгариф федерациясының һәм мәктәпнең рәхмәт хатларын, мактау грамоталарын тапшырдылар. Йөзегездә елмаю булсын, һәм шатлану булсын, апаларны тыңларга кирәк, яратырга кирәк, әниләрне, әтиләрне хөрмәт итәргә кирәк. Шулай итеп елны башлыйбыз һәм елны бетерәбез. Сөйләштекме? Барыгызга да саулык, сәламәтлек сезгә. Сәнлек, саулык. Каминде матур гына итеп укырга һәм яшәргә язсын. Бәйрәмдә балалар гына түгел, аларның әти-әниләре, абый-апалар да бик теләп катнаштылар. Балаларның чыгышларын карадылар. Укытучылар коллективына чын күңелдән рәхмәт җиткерәсе килә. Нинди матур күңел итеп бәйрәм оештырганнар, Әлмәт шәһәрләреннән килгәннәр шул кадәр уеннар уйнап,
Күчтәнәчләр белән балаларын күңелен күрәләр. Я хочу спасибо сказать, что этой школе, руководителям, коллективу очень хорошо принимают, очень хорошо относятся. Хорошие праздники проходят, ребенку нравится. Большое спасибо. Елки такие, прелесть, красивые. Мне нравится. Спасибо всем большое. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район ішкі эшләр бүлеге ел сайын ауыр хәлдәге яки тәрбиягә бала алган гаиләләрдә яшәүче нәниләрне куандыра. Быелда Парижда Кыш бабай һәм кар кызы берничә гаиләгә кунакка барды. Кыш бабай белән кар кызы Байык, Салават-Мухан һәм Мөслим авылларында яшәүче 10 гаиләдә булып 25 балага яңа ел күчтәнәчләре таратты. Бүләкләр бүлек хезмәткәрләре көче белән әзерләнде. Караш, татар җырларын хореография белән бәйләп, үзләре кебек яшьләргә тәкъдим итүче төркем шулай атала. Егетләрнең репертуарында үзләре иҗат иткән 10-тән артык җыр һәм танылган җырларны үзләренчә башкару, каверлар бар. Караш төркеме Мөслимдә концерт бирүдән тыш лицей укучылары белән дә очрашты. Караш вокаль-хореографик төркеме Казанда эшләп килүче продвижение иҗат студиясе базасында оешкан. Төркемдә 4 егет: Ойназ Ахунов, Домир Зиннатуллин, Динар Ахунов һәм Руслан Жакипов. Шунысын да искәртеп үтик. Руслан Жакипов безнең якташыбыз. Мәктәп елларында район сәхнәләреннән төшмәгән Күбәк авылы егете. Үзем дә дулкынландым. Дөрескә әйткәндә, менә күпме мәктәптә чыгыш ясамакбыз менә әле башта ук. Ни районнарда, ни шәһәрләрдә. Менә дулкын булды нишләп тор. Үзе безнең аудитория бар, үзебезнең теге танышчаклар бар. Борчылдым бүген. Теге нык сизелде инде. Егетләр продвижение иҗат студиясына кастинг ашаләгә. Студияда көн сайын вокал, хореография, акробатика, актерлык осталыгы, сәхнә сөйләме, гомум физик әзерлек белән шөгыльләнәләр. Шулай ук үз номерларын кую үстендә эшлиләр. Аннан соң имтихан тапшыралар, үзләре әйткәнчә тренерлары алдында чыгыш ясыйлар. Караш төркеменә килгәндә инде без Казанда продвижение иҗат студиясында барлыкка килдек. 2018 елда кастинг элан ителде һәм инде без 2019 елның 9 февральдә дебют чыгышыбызны ясадык. Безнең туган көнебез 9 февраль. Караш төркеме буларак беренче чыгышлары студияның 10 еллыгында үткән. Лицей укучылары белән очрашуда Караш төркеме егетләре максатыбыз заманча сыйфатлы музыка аша балалар һәм яшьләр арасында татар телен популярлаштыру дип билгеләп үтте. Татар телендә туган телебездә иҗат итү, Татарстан белән Россиядә гына түгел, чит илләрдә дә татар җырына кызыксыну уяту диделәр. Бу максатны тормышка ашыруда Караш төркеме үз аудиториясына аларның җырларын үз итүчеләргә таяна. Караш төркеме җырлары белән социаль челтәрләрдә дә танышырга була. Җырларны Караш егетләре үзләре иҗат итә. Манира Арсланова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә иҗатка тартыла. Яңа Карамал авылында 45 хуҗалыкта 100дән артык кеше яши. Шуларның күпчелеген өлкәннәр тәшкил итә. Өлкәннәр тик ятмый ансамбль оештырып сәхнәдә ут уйнаталар. Яңа Карамалның җыр биюгә һәвәс өлкәннәре белән Фәридә Гайнетдинова танышып кайтты. Яңа Карамалы авыл клубы каршында эшләп килүче яшь йөрәкләр бию ансамбле быел үзләренең 10 еллыкларын билгеләп үтәләр. 2009 елда эшли башлаган ансамбльне бүген дә 70-80 яшьлек әби апалар тәшкил итә. Биюләрне инде менә без 4 биюннән башлаган идек. Мин апаларыбыз өлкән яшьтә. Алар инде үзләренең яшь чактагы биегән биюләре белән сәхнәгә менделәр. Мин өйрәтмим аларны, мин тикшереп кенә торам димме, көйләрен әзерлим. Алар үзләре күнегүләрен искә төшереп, үзләренең яшь чактагы биюләрен сәхнәгә куялар. Яшь йөрәкләр ансамбльләренә йөрүче өлкәннәр биюләрне үзләре уйлап табалар. Яшь вакытларында биегән элементларны искә төшереп, аларны бергәләп яңарталар, тагын да баеталар. Клубны онны битергәчтен дә эшләй башладым. Клуб салынгачтын да октябрь бәйрәменә чыктык. Шунда 13 ел эшләдем. Биянам ошолангачтын фирмага кирдигәчтен гариза язып барган. 13 ел эшләгән кешене чыгармайбыз, берәр жол ит диделәр. Шуннан барбер катнаштым инде клубта. Яшь чактагы биюләрне биюгә өйрәттек, башта бирле бию өйрәттек. Анан 2-ле, анан 3-ле, анан 4-кә күчтек. Безнең бию бит икенче формарак инде, элеккеге кешенең биюе. Бүтән җиргә куя барсак та яратып каршы алдылар, күп итеп кул чабып, бик хөрмәт иттеләр. Мөслимгә барсак та шундай олы яшьтә дә шулай итеп матур итеп биегәннәренә соклана дим.
Миңа инде Филиза Сәрмәдә яп операция сатты. Нителмәсем икән, Зуфия пашыга алмасым икән. Дигәчтен башта каушап калдым. Өйрәнерләрем икән, ул элек баскалаган бар инде биергә. Аннан соң инде алар үзләре дә риза булгачтан чыгып мин алар белән бии башладым. Мин алар нәрсә кушалар, шуны эшлим мин. Biz biz ritorganiga әле клубларга концертка кояйык, биегәл дип. Оннан соң үчле бии башладык. Оннан шулай итеп җыелып дүртле бии башладык инде. Бик матур, бик ошаталар инде. Сәламәт булып, шулай җырырга язсын инде шул. Барган сайын концертларга барган сайын яхшы итеп каршыларлар, рәхмәт әйтеп калалар. Зур яшьтәге булса да мин 70тә инде хәзер. Шулай итеп биеп җиргәстен рәхмәт сезгә апа, сәламәт булыгыз дип калалар инде менә шул. Тагы күңел күтәрелеп кайта. Күңел күтәрелеп кайта да тагын әйтсәләр, тагын барасы килә. Бармайбыз. Яшь йөрәкләр ансамблен авылдашлары гына түгел, башка күрше тирә авылларда да яхшы беләләр. Алар хәтта Актүбә поселогына да концерт куярга барганнар. Яшь йөрәкләр әле алга таба да матур чыгышлары, дәртле биюләр белән озак сөендерерләр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз. Заболели? Запишитесь к врачу через мобильное приложение «Услуги Республики Татарстан». Выберите удобную вам дату и время. К системе подключены все поликлиники республики. Не забывайте вовремя приходить на прием к врачу и ответственно относиться к своей записи. Больше 1 миллиона татарстанцев используют мобильное приложение и сайт «Услуги Республики Татарстан» для записи к врачу и других электронных услуг. Кроме того, в приложении можно оценить качество полученной медицинской услуги. Оценку можно поставить каждому отдельному визиту к врачу. Экономь время с сайтом «Услуги Республики Татарстан». В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Ты где была? Уроки в 14:10 закончились. Я не
вообще не вытаскивают. Как? Передача мяча, пас на ворота. Отдай! Суп в холодильнике, или ты опять худеешь? Я на завтра на шелак записалась. Я хочу волосы перекрасить. А тебе чего? У тебя все в порядке? Молодец, единственная пятерка в классе. Зануда. Проблема в школе? Вся моя жизнь снова. Компьютер мы починили здесь, для остального тоже есть специалист. Психолог не даст вам готовый рецепт, но он поможет найти решение, полезное именно вам. А тебе чего? Отдашь телефон стилиста? Молодец, единственная пятерка в классе. Так держать. Ничего себе. Класс, умничка. Тогда несешь до дома.